Firuze, менә сез әни кеше, ике бала әнисе икән хәзер. Эш тиштәне тутырганыгыз. Ни өчен сез менә хәзер гаиләле булган җырларга булдыгыз? Элек җырлый идегезме? Бүгенге заман хатын-кызы, җырлаучы хатын-кыз кем ул? Менә сезнең образ аша, сезнең аша шушы образны белик әле. Җырлый башлавым очраклы хәл белән башланып китте. Дип әйтергә кирәк. Ләкин җырлыйсы килү теләге ул минем балачак хыялым. Студент вакытында мин шулай ук җырлап, төрле мероприятиеләрдә катнашып, фестивальләрдә, конкурсларда катнашып җырлап йөри идем. Әмма Казанга килү белән ничектер бу теләк мине барды, чөнки шулай ук финанс мөмкинлеге дә кирәк, аннары соң башка нюансларда башлай. Бу шул мөсию җырының дөньяга тууы ничек башланды дигән сорауга җавап биргәндә, ул минем студент вакытта язылган җыр иде. Һәм мин аны менә шушы 10 ел үткәчтен генә тормышка ашыра алдым. Бу җырымны халыкка күрсәтә алдым. Болгар радиосына кастингка дип барган җирдән шушы җырымны яздырырга Ходай насыйп итте. Бик теләгәнегез инде моны. Теләсәң бөтенләй бер була дип. Аннары соң вакыты җитмәгән булгандыр дигән фикердә туа инде. Шушы җырымны тәкъдим иттем. Аның кирдә сүзләре дә үземнеке. Моннан мин үзем иҗат иткән җырларга тырышам. Аны күреп алдылар. Бик бу дип шулай күтәреп алдылар. Һәм без бу җыр өстендә эшли башладык. Тиз арада Рустам Гатауллин исемле егетебез аранжировка язды. Аннары соң клипын төшердек. Һәм шулай алынып китте. Менә сез татарча камилче яшәсез. Кайсы яктан булуыгызны әйттегезме әле сез камерага? Мин тумышым белән Актаныш районының Патьямал исемле авылыннан. Шул авылның чишмә суларын эчеп, агыйдел суларына кыйнап искән авыл кызы мин. Хәзер дә татарча яшисезме? Актаныш инде ул татар районы санала. Менә Казан үзендә ничек үзгәртмәдеме сезне? Юк, мине үзгәртә алмады. Татарлыгым минем җанымда яшәде һәм мин шушы татар телен өйдәге гаиләмә, балаларга да тәрбияләргә тырышам. Өйдә без татарча аралашабыз. Менә эшегездә татар теле белән бәйле түгелме? Эшемдә татар теле белән бәйле, балаларга татар теле тотарга. Нинди балаларга әле? Хәзерге вакытта балалар урыс садигында балаларга татар теле тотарга. Теләп өйрәнәләрме? Балаларны кызыксындыра алсам, теләп өйрәнәләр, шусын әйтәсем. Менә икенче, хәзер инде яңадан иҗатка кайтсак, икенче клип әни турында. Ни өчен әнигә багышладыгыз? Чөнки әнигез сезне укытучы итәргә теләгән бит инде. Җырчы итәргә теләгәнме, юкмы аны әйтмәдегез. Бу аңа җавап йөзеннән идеме, аңа хөрмәт йөзеннән идеме? Әйтеп үткәнемчә, әни минем җырчы булуымны теләмәде. Мәктәпне бетергәчтен ике һөнәр менә сиңа диде. Я укытучы, я врач берсен сайла диде. Мин әлбәттә укытучы һөнәрен сайладым. Клипка килгәндә безнең өчен әлбәттә иң кадерле кешеләр әниләр шулай бит. Менә шушы әниләргә карата мәхәббәтне, аларның изгелегенә җавап итеп мин шушы җырымны яздым. Һәм хәзерге вакытта ул Мәйдан каналында әйләнә башлады. Гомумән менә сезнең анда дәфтәрегездә күпме җыр? Хәзерге көндә минем 30лап җырым бар. Ничәсе халыкка чыкты? Шуларның бишесе радиобыз онларда әйләнә, шулай интернет чикләрендә бар. Хәзерге вакытта шулай ук яңа җырлар язып өстендә эшлим. Һәм инде шушы 30 җырны киләчәктә алырса тамашачыларга җиткереп бирергә. Менә нәрсә сезне этәрә җырларга шуннан да? Бер яктан караганда бар әйбер дә бар инде сезнең. Балалар да бар, гаилә дә бар, эш тә бар. Менә җырлау ничектер беләсең, күңел халәте, күңел таләп итә торган әйбер. Аны мин ничек аңлата да алмыйм. Күңел таләп иткәчтен җырлыйсы килә. Кайчан килә туасыз сезгә шигъри көйләр димме? Шигъри көйләр ул
tün ortasında da tuarga mümkün. Ertep turganda уже başta ilerlerge mümkün şuşa. Mesela именно şuşa, jırga şuşa ki anlata almayayım ben anı. Biz vakti bilen kile. Müzikal bilen bulmasa da yazdırıp koyasız mı? Müzikal bilimim yok. Deməli, mənə şu көңелгә килгән җырларны мин диктофонга яздырам. Һәм аларны аранжировка. Менә нинди булырга тиеш ул хатын-кыз җырчы димме соң менә җырчы хатын-кыз ханым әйе. Татар хатын-кызы. Әйе. Минем кичкенәдән үк әбием өйрәтә килә иде миңа. Кызым сабыр бул. Менә шуннан да сабырлыкның төбе алтын мин аны җырларымда да күтәргә тырышам бу теманы. Мин менә хатын-кызларыбызга иң элек шушы сыйфатны булдырырга тырышабыз дип әйтәм. Сабыр булыгыз дип әйтәсем килә. Сабыр итсәң бар да булар диге. Кайбер нәрсәләргә күземне дә йомып китәргә кирәк. Тормыш булгач төрлечә башлай бит. Гомумән, бер-берегезне аңларга тырышабыз. Тормышның күңелсезлекләренә игътибар итмичә, аның бары тик матур якларын гына күреп, күңелле итеп яшәйбез.